focuses on Afghan victims who have been left in the dark. Әфганстанда АКШ һәм башка халыкара көчләр һөҗүмендә һәлак булганнар туганнарының бу эшләрне тикшерү мөмкинлеге юк. Алар гаделлек таба алмый дип белдерде Кабулда Amnesty International исемле халыкара хукук яклау оешмасы. Хукук яклаучылар АКШның ел азагында гаскәрләрен чыгарып бетергәнче Әфганстанда халыкара һөҗүмнәрдә тыныч халыкның һәлак булуын тикшерергә чакырды. Шулай ук оешма Әфган хөкүмәте киләчәктә АКШ белән иминлек мәсьәләләрендә хезмәттәшлек итәргә килешсә, үз тарафыннан тыныч халыкка каршы һөҗүмнәрнең мөмкин булмаганына ышанычы булырга тиеш диелгән әлеге хисапта. Пакистанның төньягындагы Бану шәһәрендә Төньяк Вазиристаннан киткән аксакаллар качаклар балаларының белем алу юлларын тикшерде. Июнь урталарында өйләрен ташлап качканнан бирле балаларның белем алу мөмкинлеге булмады. Май ахырында Пакистан хөкүмәте көчләре ислам сугышчыларына каршы хәрби чара башлады. Шуннан бирле Төньяк Вазиристаннан миллионга якын кеше китте. Исламабадта бу атнада премьер-министр Наваз Шәрифнең урыныннан китүен таләп итеп, күп санлы урам җыеннары үтәчәк. 14 август көнне дистәләгән мең кеше чыгар дип көтелә. Хөкүмәткә каршы чара алдыннан башкаларның бик күп урамнары ябылды. Оппозиция премьерны 2013 елда сайлауда хәрәмләшүдә гаепли. Узган елның ноябреннән бирле хөкүмәткә каршы җыеннар белән ябылган Киев үзәгенең Крещатик урамы машиналар хәрәкәте өчен ачылды. Урам Украина башкаласының бәйсезлек мәйданы аша үтә. Әлеге мәйдандагы урам җыеннары нәтиҗәсендә Виктор Янукович президентлыктан төшерелде. Узган атнада баррикадалар сүтелә башлагач та кайбер активистлар аларны саклап калу өчен аларга ут төртә башлаган иде. Молдова башкаласы Кишиневта яшьләр оркестры узып баручы һәркемгә дирижер булу мөмкинлеген бирде. Яшьләрнең Моцартның Фигароның өйләнүе исемле әсәрен башкаруын теләгән һәркем үзенчә идарә итә алды. Бу чараның максаты халык күп җыелган урында матурлыкны тарату, диде музыкантлар.